Білімге илтуші бірден бір юл ішшенлік. Ирландия драматургы Бернард Шоу шулай деп yazып қалдырған. Татарстанда меңлеген бала һәм студент білім ала алсын үшін яңа мәктәпләр, балалар бақшалары түзілі, юғары оқу йортлары заманча өйләнешләр ала. Исәнмесез бу білім дөньясы? Бүгінгі тапшыруыбыздағы темалар. Беренче қоңғырау. Татарстанда ничә яңа мәктәп үз укучыларын каршы алачак? Үз куллары белән кайсы вузда студентлар шәһәр тарихының бер өлешенә үрелә? Белемнәр материалләшә. Россиядәге укучы кызга ни өчен люкс класслы автомобиль бүләк иттеләр? Бірінші сентябрьдә Татарстанда 8 яңа мәктәп ачылачак. Аларның барысы да Мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль проекты кысаларында торгызыла. Заманча уку йортлары белән Питрәч, Лаеш, Алексеевск районнары балаларын сөендерәчәк. Уникаль мәктәпләр Алабугада һәм Чистайда да барлыкка киләчәк. Тик барыннан да бигрәк белем бирү комплексларын Казанда көтәләр. Аларның берсе 2 зур объекттан торган полилингваль мәктәп. Аның турында без киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Бүген белем дөньясы тамашачыларына 1000нән артык укучы өчен бүген иртәгә ишекләрен ачарга тиешле яңа мәктәпкә махсус экскурсия үткәрәчәкбез. Ул кайда урнашкан һәм нәрсәсе белән үзенчәлекле? Эльвира Зинатуллина сөйләп китәр. 2020-2021 елларда Казанда 4 яңа мәктәп ачылачак. 2020 елда ишекләрен ачачак 2 мәктәпнең берсе 187 номерлы күп профильле полилингваль лицей Совет районының Нәҗип Җиһанов урамында урнашкан. Төзелеш азагына якынлаша. Мәктәп беренче укучыларны каршы алырга тулаем диярлек әзер. На данный момент заканчиваются. Шушы мизгелдә эшкә эшләр тәмамланып килә. Бүген җиһазлар кайтарылу башкарыла. 100% диярлек җиһазлар инде кайтарылды. Әлеге мизгелдә уку әсбаплары, китаплар, савыт-сабалар китерелә. Лицейның укыту өчен кирәкле булган техника белән тәэмин ителүе дә югары дәрәҗәдә. Хезмәт дәресләрен укыту, IT технологияләр белән шөгыльләнү өчен махсус сыйныф һәм лабораториялар бар. Заманча компьютерлар, станоклар, тегү машиналары, хәтта пешерү плитәләре дә куелган. Так мы предполагаем, что у нас будет функционировать. Уйлавыбызча, бездә IT полигон эшләячәк. Бу турыда берничә сүз әйтик. Бу инженер-техник юнәлештә балалар программалаштыру, робототехника, 3D модельләштерү, пилотсыз очу аппаратлары белән шөгыльләнә алачаклар. Үз идеяләрен, үз проектларын тормышка ашыра алачаклар. Уку йорты укыту эшчәнлеген 5 тармакта алып барачак. Балалар физика-математика профиле, фәнни табигый, социаль-гуманитар профиль, лингвист һәм мәгълүмати профильләрдә белем алачаклар. Укучыларда милли үзаңны үстерүдә дә зур өлеш кертеләчәк ди оешма җитәкчеләре. Татар театры вәкилен чакырып, монда шундый бер түгәрәк ачып җибәрәсе бар. Планыбызда шул кертелгән. Алла белсә, телләр буенча килгәндә телләр әлбәттә бездән рус теле, татар теле булачак. Татар теле укытылачак. Алла белсә, чит телләрдән инглиз теле каралган һәм немец теле каралган. Лицейда мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен дә уңайлы шартлар тудырылган. Лифт, махсус җайлаштырылган сыйныфлар, юыну бүлмәләре мондый укучыларның уку процессын җиңеләйтер дип көтелә. Очень рады, что Мәктәп проектында барлык балалар өчен дә искиткеч мөмкинлекләр каралган. Чөнки безнең уйлавыбызча, аларның һәммәсендә бер тигез хокуклар, үсеш өчен тигез мөмкинлекләр булырга тиеш. Хәзер без сезнең белән бассейнга кердек. Зур һәм кече бассейннарда күтәргечләр каралган. Беренче каттан икенче катка каршылыксыз менәр өчен 2 лифтыбыз бар. 187 номерлы күп профильле полилингваль лицей 1224 укучыны кабул итәр өчен җайлаштырылган. Быелгы уку елында исә мәктәп 650-700 малай һәм кызны көтеп кала. Төзелеш тармагының иң кирәкле белгечләрен кайда әзерлиләр һәм ничек итеп иҗади шәхесләр яраткан башкалаларының шәһри йөзендә үз идеяләрен тормышка ашыра алачак. Булар барысы да әлбәттә
Казан архитектура төзелеш университеты турында. Вузга кирергә теләүче абитуриентлар шул кадәр күп, шуңа да андагы конкурс елда югары. Башкача мөмкин дә түгел. Бу мөгаллим белән студент тандемын кәгазьдә генә өйрәнеп түгел, аны шәһәрнең йөзендә чагылыш тапкан килештә күрергә мөмкин булган университетларның берсе. Казан архитектура төзелеш университеты белгечләре һәм студентлары иҗат коллективлары проектлары буенча Татарстанның күп кенә скверлары һәм ишек аллары яңартылган. Халыкара масштабтагы конкурсларда җиңүчеләр саны инде күптән Казанны Россиядәге төзелеш һәм архитектура мәктәпләренең югары дәрәҗәдәге осталарын әзерләүче иң көчле шәһәрләрнең берсе итеп танытты. Вузда нинди юнәлешләр бар, студентларны нинди яңалыклар көтә? Мерсилә Искәндәрова белеште. Казан югары төзелеш һәм архитектура университетында иң кирәкле һөнәрләргә өйрәтәләр. Әнә бу елда гаризалар кабул итү бер генә минутка да тынмый. Безнең максатыбыз безнең университетка югары баллы күп кеше килергә тиеш һәм без аның өчен эшлибез. Һәм монда әйтергә кирәк, менә бу елның спецификасы шул пандемия дияргә кирәк. Шуңа күрә без һәр дистанцион формада кабул итәбез. Ул безнең өчен яңа эш түгел, ул эшне без матур алып барабыз. Биредә төзелеш комплексы торак коммуналь хуҗалык һәм юл төзелеше өчен кадрлар әзерлиләр. Чит ил вәкилләре дә әлеге университет белән кызыксыналар. Чөнки архитекторлар һәм төзүчеләрнең таланты, аларның профессионализмы һәрвакыт югары дәрәҗәдә бәяләнә. Университетта мөмкинчелекләр дә гаять күп. Уку корпуслары, лабораториялар, тулай тораклар, спорт комплекслары, стадион, ашханә, техник белем бирү үзәге. Барысы да студентларны чын оста итеп чыгару өчен. Безнең укып чыккан студентларыбызның киләчәктә эшләре булачак. Алар аны беләләр, алар аңлыйлар. Эш бар икән, бакча бар, торырга урын бар, гаилә. Университетта профессияләр шиксез. Җаның кайсын теле шунсын сайлап ала аласың. Архитектура, төзелеш, дизайн, информацион системалар һәм технологияләр, транспорт процесслары технологиясе, җир өсте транспорт технологик комплекслары, менеджмент, уникаль бина, Корылмалар төзү белгечлеге. Татарстанлылар Казан югары төзелеш һәм архитектура университеты студентлары булдырган күп кенә объектларны күрә ала. Татарның бөек композиторы Салих Сайдашевның мәдәни үзәктә тәкъдим ителгән портреты, Комсомольск күлен төзекләндерү, Кояш сәләтле балалар өчен мәктәп интерьеры булдыру, Казан гаилә үзәген төзекләндерү, онкология диспансерын реконструкцияләү. Буларның барысында әлеге университетны тәмамлаган студентлар башкарганнар. Биредә тагын күп кенә профессиялар алып чыгарга була. Төзелеш һәр вакытта булачак, архитектура, төзелеш төрле направлениедә шулай бит. Өйләр төзергә, юллар төзергә, күперләр төзергә. Булар барсы да безнең направление. Кыдату ел сайын Рәсәй күләм узган югары уку йортларында кабул итү сыйфаты рейтингы буенча иң яхшы архитектура төзелеш вузы эшлегенә кереп бара. Студентлар олимпиадалары һәм чыгарылыш квалификация эшләре конкурслары нәтиҗәләре буенча һәр вакыт беренче. Университетта Татарстан һәм Россия архитектура җәмәгатьчелеген, шулай ук күп кенә чит ил архитекторларын, реставраторларын, урбанистларны җәлеп итү үзәге бар. Анда белем бирү һәм фәнни семинарлар, кызыклы кешеләр белән очрашулар, презентацияләр, конкурслар, архитектура һәм шәһәр төзелешенең әйдәп баручы белгечләре лекцияләре, иҗади кичәләр үткәрелә. Иң креатив проектлар туа, көтелмәгән идеялар тормышка ашырыла. Магистратурада укыган вакытта алар шул ук вакытта эшлиләр. Көндез эшлиләр, кич белән без аларга һәр көнне 2 пары дәрес үткәрәбез. 95-97% магистрлар һәрберсе безнең эшлиләр. Университет бүгенге заман таләпләреннән калышмый, социаль челтәрләрне дә актив алып баралар. Иң популяры исә Instagram. Һәр укытучы үз юнәлешен пропагандалый. Университет тормышыннан иң актуаль яңалыклар, абитуриентлар өчен иң кирәкле мәгълүматлар анда. Университет дистанцион режимга күчкәч, бу бигрәк тә популярлашкан. Абитуриентлар белән аралашу, сорауларына җавап бирү актив алып барыла. Бер яктан дистанцион формат ул начар. Чөнки кеше безгә килеп, безнең белән аралашып, ул информацияны җиңелрәк аңлый. Әмма дистанцион формат икенче яктан ул бик әйбәт дип әйтеп була, чөнки төрле кешеләр, төрле яктан
Дальний Востоктан, Новосибирскидан, бүтән шәһәрләрдән җиңелрәк гаризаларны бирә ала дистанцион форматта. Казан югары төзелеш һәм архитектура университетын тамамлаган студентларга бер кайчан да эш бетмәс. Чөнки төзелеш өлкәсе безгә һәр вакыт һәм һәр кайда кирәк. Авылдамы син шәһәрдәме анысы мөһим түгел. Әлеге уку йортын тамамлаган студентларның киләчәктә үз юлларын тапмый калганнары юк әле диләр. Олимпиада алтыны өчен люкс маркалы автомобиль. Сүз спортчылар турында түгел, гадәти мәктәп укучысы турында. Укучы кыз нәрсә өчен персональ машина ачкычларын алган? Нияз Рахманның яңалыклар сәхифәсеннән белербез. Ул һәр вакыттагыча интернет хәбәрләренең иң кызыгын тәкъдим итәчәк. Сәлем дуслар, бір атна вақыт ортада қалған, әйінді бақсаң, июль ойын тамамлап біз августқа даяқ басқанбыз. Эх, вақыт деген, каникулларының небары бір айығына қалып бара бейт. Бүгінгі шығарылышта 96 яшілік студент хақында да сөйлербіз. Бұл хақта олға таба. Конституцияны кешкенәдән белергә, Россия президенты Владимир Путин мәктәп һәм вузларда илнең төп документын өйрәнүне даими рәвештә оештырырга куша. Инде министрлар һәм администрация вәкилләре махсус укыту планын әзерләй башлагандай. Моннан тыш яңартылган документны 14 яшьтә паспорт алганда ук тапшыра башлаячаклар. Менә бит киләчәк буын Конституциядә нәрсә язылганын телне уятып сорасаң да беләчәкләр хәзер. Петухов, зачем так бурно реагировать на звонок? Сейчас всех отпущу с радостью. Олимпиадада жеңгән өчен машина бу бәхет спортчыларга гына түгел, физика белгечләренә дә елмая. Сүз Мәскәү өлкәсендә яшәүче Алиса Бугрова хакында. Әлеге кыз мәктәп укучылары арасында физика буенча Европа күләм олимпиадада алтын медаль яулый. Уңышлы губернатор Андрей Воробьев шулай ук югары бәяли. Алинаның өр-яңа Мерседес машинасы бар хәзер. Менә бит зур җиңү, зур бүләк алып килә. 100 яшькә җиткәндә дипломлы белгеч Италиядә яшәүче Джузеппе Патерна филология һәм тарих белгече булу бәхетенә ирешә. Ул уку йортын 96 яшендә тамамлый һәм Италиядә иң өлкән студент булып таныла. Аның 2 баласы һәм 4 оныгы бар. Ләкин хыялын чынга ашыру теләге максатыннан читләштерми. Джузеппе Патерна имтиханны мөмкин булган 110 балга тапшыра. Менә сиңа мә дигән. Signor Paterno Giuseppe, la Commissione ha approvato il suo esame di laurea con la votazione di 110 su 110 e la lode. Мәктәпкә яраткан кием белән әйе узакламый күп кенә мәктәп укучыларының хыялы чынга ашарга мөмкин. Илнең сәнәгать министрлыгы яңа мәктәп формалары буенча стандарт нормаларын әзерли. Аның нигезендә бомбер, свишот һәм худиларга яшел ут кабынырга мөмкин. Имеш белгечләр бу төр киемнәр укучылар өчен уңайлы, укымалары составы балаларның тәне өчен кулай дип саный. Төгәл стандартлар әле ноябрь аенда гына кабул ителергә мөмкин. Кем белә, бәлки укучыларның хыялы чыннан да чынга ашар. В новом сезоне в моду входят брюки клеш, так что переодевайтесь. То есть как? А бриджи? Я что, снова что-то перепутала? Ну, мода это всегда непросто. Маша и Медведь мультфильмы үзенең рекордлар коюын дәвам итә. Чираттагы сораштыру шуны күрсәтә, анда дөньяның 43 иленнән 60 меңнән артык бала катнашкан. Бу рейтингта безнең мультфильм 5нче урынны ала. Менә бит чит ил балалары да Маша и Медведьне карап үскән бит. Сүз уңаеннан аны дөньяның 39 теленә тәрҗемә иткәннәр. Бүгін менә шулар иде. Очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдә үз битебез барлыгы турында онытмагыз. Без сезнең комментарийларыгызны һәм яңалыкларыгызны көтәбез. Тамашачы белән элемтәдә булуга һәр вакыт шатбыз. Яңарыш чорының француз язучысы һәм фәлсәфәчесе Мишель де Монтень белемгә омтылыштан да табигыйрак омтылыш юк дигән. Күпләр аның белән килешер дип уйлыйбыз. Яңа белемнәргә омтылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.